Сәнгать дөньясы халыкара театр көнен билгеләп узды. Әлеге уңайдан иң яхшы артистларга, иҗат коллективларына Тантана театр премиясын тапшырдылар. Быелгы бәйрәм тагын бер вакыйга белән истә калыр. Бу көнне Казанда драматург, артист, режиссер, татар театрына нигез салучыларның берсе Кәрим Тинчуринга бюст куелды. Бу әлеге улуг шәхескә ачык һавада булган беренче һәйкәл. Ул Кәрим Тинчурин паркына урнаштырылды. Теманың дәвамы киләсе сюжетта. Мин Кәрим Гали улы Тинчурин. Ниһаять, бу көнне иң күп яңгыраган сүз шул булды. Казанның үзәгендә, Вахитов районында урнашкан Тинчурин паркына республикабызның төрле театрларына сәнгать әһелләре җыелды. Татар театр тарихында Кәрим Тинчурин глобаль шәхес. Әгәр дә ул большевикларның ит сурткычына эләгеп халак булмаган булса, үтерелмәгән булса, ул күпме файдалы эшләр эшләре, күпме әсәрләр язган булыр. Бүгенге көндә Кәрим Тинчуринның спектакльләре сәхнәләрдә бара икән, димәк Кәрим Тинчурин исән. Һәм гомумән минемчә шулай, татар театры исән вакытта Кәрим Тинчуринның әсәрләре сәхнәдән төшмәячәк. Ул асылы, ул нигезе булып тора театрның. Беләсезме, Кәрим Тинчурин үзе менә ул ничектер алдан белеп әйткән, без кабызган утлар дигән сүзләр, алар чынга аша чынлап та. Менә безнең сәнгатебез, татар сәнгате, һәр ирешкән уңышы шул Кәрим Тинчурин кабызган учакның бәрәкәтле җылысын тоябыз. Кәрим Тинчурин бюсты ачылышына аның туганы Ростов өлкәсеннән Фәрит Тинчурин да килгән иде. Драматургның нәсел дәвамчылары арасында нигездә табиблар икән, Фәрит әфәнде үзе инженер. Әтием минеке Заһидулла и Кәрим абый, алар двоюродный братлар. Аларның әтиеләре Али Гали, да, и Йосеф, алар родной братлары. Кәрим Тинчурин бюстын сынчы Рөстәм Габбасов иҗат иткән. Ул инде 5 ел элек үк әзер була. Кичерәйтелгән варианты Тинчурин театры фойесында да тора. 2017 елда паркка драматургның исеме бирелгәннән соң Тинчурин театры бирегә дә бюст куйдыру артыннан йөри башлый. Биеклеге 3 метрга якын һәйкәл театр көнендә лаеклы урынын алды. Ул бит интеллигенцияның алдыңгы кешесе булган, ул заманынча киенергә яраткан фаҗигале тормыш бит инде аны. Шунысын да чагылыштырасы килә бу эштә. Шуңа күрә ул шулай эшләнгән шарфында гына тора, как будто уже аның гәүдәсе юк. Әлеге бюст, һәйкәл, ул Кәрим Тинчурин исемен мәңгеләштерү генә түгел. Ул яшәгән чорны һәм театрны мәңгеләштерүдә. Кәрим Тинчурин Казанга Пензадан 1900 елда килә, Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укый. 1910 елдан язмышы театр белән тыгыз бәйләнә. Сәйяр труппасы артисты була. 27 пьеса авторы, алар арасында милли театрның йөзек кашы булган сүнгән йолдызлар, Зәңгәр шәл, Казан сөлгесе, Назлы кияү. Кәрим Тинчурин репрессия чоры корбаны. 1938 елда аны япон шпионы дип нахак гаеп тагып атып үтерәләр. Bütün гомерен, иҗатын шушы илгә, совет властына, аның партиясына багышланган кешене чыгарып, 50 ел яшен үткәрик, 1 елдан соң аталар. Менә ул нинди ил булган? Шуңа карамастан, гомер узды, безнең күңелебезгә ул кире кайтты. Алга таба да Кәрим Тинчуринның әле туган ягы Пензада берәр нинди бюстмы или һәйкәлме куярга кирәк. Андый зур иҗат кешесенең алда бездән дә туган буыннар белсен өчен аның исемен мәңгеләштерергә кирәк. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.